Равил Сахиулла улы, безнең Милли китапхананың Әгъаби Кәрәт исемле проектына килеп, ихлас күңелдән катнашуыгыз өчен рәхмәт сүзләребезне yetkерәбез. Шундай һораудан башларга килә. Равил Сахиулла улы, һез касан беренче тапкыр китапты кулыгызга алдыгыз? Мин бик бәләкәйдән китап тоттым. Минем инде колхоз балаһы, минем картатай бар иде. Ул Коръән хафизия, грекчә, шул вакытта урысча, гарәпчә без укый ала иде, укый иде. Аның шүрлегендә калын китаплар ята иде. Мин инде 5 яшьлек малай, гел аның янында ул миңа Гали Батыр турында зур әкияттәр, гарәп китапларына укыйлар иде. Төннәр буена укып утыра иде. Мин тыңлай торган, миңа бик кызык китап куйды. Шуннан аның шүрлегендә Габдулла Тукайның юка гына чыккан бәләкәй генә китаплары бар иде. Шуларны укый иде. Аларда гарәп хәрефләргә язылган иде. Ул вакытта мин шу картадан укымышлы авсык шейде һунарсыйны шул вакытта укыган иде. Укый мәдрәсәләрдә укып, әйбәт укыган, мулла кебек бөтәһен дә белә торган иде. Шуңа аңардан бик күп алганмын мин. 5 яшьләрдән үк. Һәм шушы яшьләрдә үк әле алганмын әсәйемнән, әсәй минем шигъри күңелле булды. Ул бик ни 7 бала үстерделәр алар ата белән, 6 бала бер кыз. Һәм безне шушы китап яратырга өйрәттеләр. Бәләкәйдән үк үзләре укый ата белмәһәләр дә. Равил Сахиулла улы Шаммасов, шагыйрь, прозаик, тәрҗемәсе, журналист. Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре, СССРның журналистлар, язучылар союздары агзаһы. Ата 3 классына беткәндә әсәй бөтенләй укымагайны, но әсәем гел шигырьләр сөйләгән. Үзе иҗат итеп чыгарды. Үзе иҗат итеп ярлар сыгарайны, шигырьләр сөйләгән. Шушы күңеле, шигъри күңеле, кеше ятим генә үскән бала икән инде ул. Булган шуны башка кызы Сәрбаш районында, инде битендә Сәрбаш районы Бакый авылыннан ул, Бакый авылында башка турам бар. Шушы башка турамында халыклар бар да, сыгышлары белән башкортлар. Телләре күбесен татарлашкан. Әсәем без үскәндә инде татар телендә һөйләшәләр, башка телдә, татар телдә аның өчен бик якын иде. Әсәйнең атайы Картатай, Хидиятулла Картатай башкача һөйләшәйне килә иде. Менә шул вакыттан агайым, бер туган агайым укыра төште. Ул миннән 3 яшь олы. Ул укып кайткан әлемнән хәрефсе мин көндә өйрәнә бардым. Һәм 5 яшында шуңа укый алдым. Укый башладым. 5 яшында мине кунаклар йылганда Такылдык Хаевкан дигән бер шигырь ятлагайным. Кайга китаптан ятлап алганнар, кем язган аны? Әле бүген дә менә шуны һөйләй алгандар шул шигырьдә. Минем утырышка бастырып һәйтәләр шул шигырьдә. Такылдык Хаевкан бер көн байган, Сүнбәккә калya турап, чакырган бик күп кунак. Коштар ушып килгәндә, кунак булып килгәндә, бер кунакка һөйләгән, әбенә ул кескән, ашатмаска уйлаган. Мин кескән эшем юк, утында кискән юк, хуя китергән юк, миңа әлем берне юк. Моны кустан әшит кустыма төртүгәтәм, әлем миңа берне юк дип. Көләләр барда инде шакылдап. Мин шуннан бирле китапка мәхәббәт тулды миндә. Мәктәпкә баргач да миңа китап бик кадерле булды. Әввәла һәйбәт укыдым инде. Укытучыларны яраттым. Укытучы бер апай укытты, башкорт апай да укытты безне. Ул башкортча өйрәтте. Оның ярдәмендә күңелдә үгін кебек әйдә батыр хилдә бар, кралдан кулга ал, дошманларның гәүдәһен тармар итеп биргә хал дип безне шулай татырган. Һәм шушында мин матур кешеләр гатор килгән, бәләкәйдән үк. Һәм шуннан безнең мәктәп мөдире, мәктәп мәчет йорты, мәчет тауның кырына алынган йорты юлы. Мәктәп мөдире бар, Тукаев дигән агай.
Бұл 38 елны бұл ағай китаплар яраткан инде китабы көп булган. Шул ағайны халық дошманы дип гаепләделәр. Уларда Сталинский риват бекилләр. Шул вакытта шуңа эләкте. Шунда аның китапларын чыгарып, шунда мәктәп алдында яндырдылар. Шул бүгенге дә күз алдында шул хакияләр мин шул китапларда. Шул китаплар шундый хәлләр күз алдында калган. Һәм шуңа күрә мен китапка изгел әйтеп карайм. Һәм киләчәктә шуннан үзем инде бөтен теләгә укытучы булуым минем. Укытучы булдым. Һәм мин институтны бетергәч, Стартамакта укып бетергәч, Матурай районына эшкә җибәрделәр. Укытучы булдым. Еллар улакта Матурай районы дип аталай, хәзер Еллар районы ул. Хабар дигән мәктәптә эшләдем. Ярты ел эшләгәч инде мине 22 яшьлек егетте мәктәп директоры итеп куйдылар. Һәм бөтен укытучылар миннән алулар я. Һәм укытучыларның күбеһе урта белемле халыгы. Миңа бик беренче тәүге эшләп киткән урыным Хакмар буе, бик матур урын. Мин бу шигырьләргә дә кергән ул Хакмар буе. Һәм шушындай матур бер мәктәптә, матур коллективта эшләдем мин. Анда эш эшләп, үземнең районга кайттым, аннан эшләр башлайында, Яшылан мәктәбендә эшләдем. Яшылан дигән авылда укыттым. Аннан яза башлагач, яза башладым да инде китаплар укыйм, күп китаплар укыйм, язам. Шуннан редакциягә чыгардылар, район газетасында эшләдем. Район газетасында Уфага алдылар, Кызылтан газетасына, аннан инде китаплар шәһәрендә эшләдем, язучылар союзында да эшләдем. Тынычлык комитетында эшләргә туры килде. Һәлак журналында да эшләдем. Менә шулар бөтәһе минем китап белән бәйләнгән. Китапсыз бер көнем дә үтмәде минем. Һәм язмаенча бер көнем дә үтмәгәндер мәгәен. Һәм ул кадәр шигырьләрне, поэмаларны язу өчен байтак вакытта кирәк. Беренче поэмам эшкә Уфага килгәч басылды. Агайдыр журналы әлеге сайт Әдәби Башкортстан дип аталай. Шунда басылды. Уттар дигән поэмам, беренче поэма басылды. Булай минем хәзер 30лап поэмам бар. Китаптарда чыккан поэмалар 30лап поэмам бар. Беренче поэмам әсәйләрдән хуш вакытында ничек яшәүләре, ничек ярдәм итүләре, ничек икмәк игүләре, ничек кар өстендә саугылар, сазлар, кырпакар өстеннән сазлар юллар барда, шундый аларның хезмәтен күрсәтеп алдым мин беренче поэмама. Шуннан хуш тимәһенә мен байтак поэмаларым язылган һәм бүгенге тормыш турында да поэмаларым күп. Һәм алар Аллага шөкер булар, барлык китапларда чыктылар. 200-дән артык китабым чыкты. Менә әле хөкүмәтебезнең рөхсәте белән минем 2 томлык мәсьәләгә булдылар. Һәм беренче том чыкты. Аллага шөкер, анда шигырьләр, поэмалар кергән. Аларның бер өлеше генә әле. Һәм икенче томым әле быел планда бар. Алла шәһәр китсәп китер. Bunga proza əsərlərim kırtam. Povestlərim, hikayələrim, istəriklərim kirəyin anda. İstəriklər atala gitdilər, gitmədilər deyib. Burada kirə bir 20 yazılışı, torağında özüm bilə aralaşkan, indi dünyada yox, gitken, vakırlıqqa gitken kişilər. Onda var, Seyfi Kulaş, Sabaranda, Sağit Agiş, Rəmi Qaripov, onda özümün yaqdaşlarım Feyzi Umarov, şundan Zinnet Galeyevov yazışı, özümün yaqdaşlarım. Mən şu 20 kişi turağında büyük motor istəliklərim var. Onlar da şu ikinci tomğa əzərləgəmən indi, əzərləgəmən. Rəhmət, Allah birha
китап булып басылып сыгып, безнең милли китапхананың кештәләрендә, шулай ук республикабызның кештәләрендә һәм әдәбият һәйкәлләренең шәхси китапханаларында урын алыр дигән ышанычтамын. Шулай булса. Равил Сахиулла улы, һезнең бuna шәхси китапхана хакында әйтеп үттем дә, һезнең шәхси китапханагыз бармы һәм унда нинди китаптар урын алган? Бу китапхана бик зур. Безнең инде китапхана ул Алмас белән икебездәке. Алар Алмас улыгыз менән. Алмас улым минем артта китте. Ул 4 яшеннән яза башлады. Минем кебек бәләкәйдән үк өйрәнде язарга, укырга, язарга өйрәнде. Аның мәктәптә укганда инде 2нче класста шигырь язып алып кайтты мәктәптән. Шуннан бирле аның шигырьләре гел матбугатта басылып килде. Һәм менә 30 яшьтә утыла инде менә быел, яйгә 30 яшь тула. 30 яшьтә тулмас борын эш китап чыгару, ул көләһә кемгә эләкмәйдер бәлки. Эш китабы чыкты. Менә 3нче китабы чыкты менә күптән түгел. Ата-әсә өчен, тугандары өчен зур булды. Шушы китапларда инде минем китапларда, минем китапларда түгел, минем каләмдәшләрнең китаплары, безнең бер бүлмә топ-тулы китап. Китапны шул китап белән яшәйбез. Күпләрен Алмас алган китаплар, Алмас укый инде. Минем күзләрем булмагач хәзер минем күзләрем алар. Әсәһе Гөлсем апайгыз белән Алмас минем күзләрем. Алар миңа язган шигырьләрне язып баралар. Шигырьләрне бүгендә газета журналларга хәтле һәм китаплар укганда да алар укый инде. Мин тыңлап торам. Аллага шөкер, колак әйбәт төште. Сәламәтлек әле бар, Аллага шөкер, әле эшләйм әле эшләйм, язабыз, эшләйм. Һеҙгә ижади уңыштар теләйбез, яңы матур шигырьләр. Хәзер һеҙҙең тәжрибә зур, матур ғүмер юлы үтеп, беҙҙең йәштәребеҙгә әйтер теләктәрегеҙ ҙә бар бит инде, Равил Сахиулла улы. Йәштәргә теләктәрем шул, ижади тормош белән яшәһендәр. Кем ижади тормош белән яшәй, ул бәхетле кеше, минемсә. Ул һәр кешегә талант бирелмәй, шулай да талантны югалтырга ярамай. Күп кенә вакыт яшьләрдә талант югалып кала. Алар икенче эшкә күчеп китәләр дә, я акча кызыксындыра, я эш кызыксындыра, иҗаттарын ташлайлар да, моны дигән талантлар югалган моментлар бар. Таланты югалтмаһындар. Талант бар икән, тырышып аны дәвам итһеннәр. Бездә мөмкинлекләр бар. Гел акча гына көтеп утырырга ярамай. Акча килтерә дип уйларга ярамай. Андай иҗат кешене акча өчен эшләмәй, кешеләргә күңеленең ялылыгын, күңеленең яктылыгын биреп калдырыр өчен, дөньяда биреп икенче гомер яшатыр өчен яшәй иҗат кешене. Шуңа күрә мин яшьләргә иҗат белән яшәһеннәр, талантлары бар икән, аны югалтмаһыннар. Шуның икән, шуннан шигырь укыһыннар. Шигырь уку ул күңелне байыта, һәм үзләренең туган телен югалтмаһындар. Ул күп яшьләр үз туган телләрен югалталар. Ул зур байлыкны югалту, туган телне югалту. Бүтән телне өйрәнерһең аны. Урысча да белербез, бүтәнне дә өйрәнербез, инглизчә дә белербез, бүтәнне дә өйрәнерләр. Ләкин туган тел ул кешегә инсаф, иман, изгелек биргән, күңелен матурлаган әйбер туган тел. Шуңа күрә туган телдә чыккан китапларның кадерен белеп, аны хаклары кирәк. Китапларның кадерен белеп яшәргә кирәк. Һәм китапхана безнең өчен һәр вакытта изге йорт булып калды һәм калачак киләчәктә дә. Зур рәхмәт һеҙгә матур, изге теләктәрегеҙ өсөн. Һеҙгә беҙ сәләмәтлек теләйбеҙ. Тағы ла матур шиғырҙар, хикмәтле шиғырҙар көтөп ҡалабыҙ. Һәм әлбиттә ҡәҙерлеләрегеҙ менән, яҡындарығыҙ менән бергә оҙон ғүмер кисерергә насип итһен. Рәхмәт. Зур рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт. Үзегеҙгә рәхмәт.